Заслуженные наградалар бар, делегациясда, трудовой доблесть бар, Ленинский премия бар, 3 золотые медали СССР и передовик ударник, 18 пятилетки, 19 пятилетки и золотой колос ВДНХ СССР. 1982 елғы жиында делегат, бу аның зур хыялы була. Шуңа да бар көчен биреп эшли ул. Колхозда игеннәрне урып җыю, бәрәңге утырту, печән әзерләү кебек хезмәтләрне барысыннан да яхшырак башкарырга тырыша. Колхозда бар иде мәрхүм булып тора Хайдар Давыдович Забиров безнеке председатель иде, яхшы председателебез яхшы иде. Агроном бар иде Бакаев Махмуд Бедереевич, заслуженный агроном Российской Федерации. Бик күп бирде миңа опыт, һөнәр, ашлык белән ничек обращать итәләргә, ничек занимать итәләргә, ничек структура полей, ниләр шәшәргә өйрәтте үземне бик яхшы. Суганнар шәшә идек, суган шәшә идек, айбагар шәшә идем, чөгендер. Эшләмәгән эше юганың 6нчы сыйныфта ук сыер саварга эшкә чыгарга туры килә. Апасы авырганда алыштырып торган. 6 бала үсәләр. Тормышлары җиңел булмый. Әтием инвалид килде, нидән армиядан, нидән сугыштан килгән. Контужен аягы да, кулы да. Әнием генә тарта, бала күп. 2 әби дә, 10 кашык ашарга кирәк. Үдә бызау да сикерә йөри, куй да сикерә йөри. Кечкенә генә зба бөгелгән, тотындык, апамнар ниләр, шулай тихана төзәдек, кар күргән, узганда күргәдерме узбаны. Миңа калды ниемдә, йөрәгемдә калды шундый, койты тора идек. Халык тора яхшы, без койты тора идек. Шунардан мин үземә куйдым сел, шуп будущий минеке берсесе булсын яхшы. Үземә сел куйдым шундук мин. Армияда булганда да урып җыю эшендә катнаша. Краснодар, Казахстан, Житомирда комбайнда эшләп хезмәт итә. Кайткач та кырда алгы сафларда булган. Тырышып эшләп 1974 елда беренчеләрдән булып Жигули машинасы алуы күңелендә кадерле хатирә булып саклана. Бездә ничек әйтәләр? Алла бирер эшләгәч. Миңа берче мәрхүм Хайдар Давыдович әйтә председатель. Улым имеш, мин имеш 8 механизатор шатканчык, сез дене 10 шатыр идем и все имеш. Тырыша идем. Нинди эшкә куймасан, эшлидем. Өлкәнең иң яхшы комбайнчысы исеме дә бар әле аның. 20 елга якын комбайнчы механизатор. Аннан КАМАЗ йөртүче, ерак араларга йөрүче була. Соңрак йөк ташучы эшмәкәр. КАМАЗда йөридем, ташидем терлек, ташидем да. Ничектер случайно бер не белән директор совхозы белән сөйләнеп тордык та. Миңа та аш не булса, теге фазында ал. Төрле көнең була, касталының була, баланиең. Бу имеш как в банке акча. Банкадан да күп бирә прибыль. Шунарга күрә мин заинтересовался и башладым. Эшне мөгезле эретерлектән башлый. 1995 елда Ульяновскидан мал алып кайта. Сарыклар да асраган ул, аннан 1000дән артык каз да тота. Атларны оныгы сорый. Мин күрә идем ниләрдән, үзгә кешеләрдән теге состоятельныйлардан, что алар алашалар тоталар ниләри. Мәттәбез бабайныкы инде акчасы бар, мәттәбез давай алабыз. И тихо гына китте. Сперва 2 иде, аннан 12, аннан инде 26 булды. 27дән да теге инде әлдә бер ана япкан. Әнә шундый өметле дәвамчысы бар Сәет Ашировның. Уку вакытында мәктәпкә барганчы 5тә үк торып атлар карый ул. Бабасыннан авыл хуҗалыгына мәхәббәт күчкән. Мин уйлымын, занимательләргә шул ниләр белән, игеннәр белән. Үз колхозыма эшләргә и шәшәргә карлар. Мин хочу постоянно заняты булырга үз эшемдә. Хочу шаюк Алла күрсә аланнар булачаларны да шул эшкә тәгәргә. Мин сөйм кашан теге җиңел. Җиңел акча килгән ул җиңел китәде. Монысының исеме ничек? Серый. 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 Ой, молодецсың минеке, молодецсың. Атларны ярату һәр татарның канындадыр ул. Красотка, пеги, пончик, рыжик, ромашка, сирай атларга исемне Сәет Аширов үзе куша. Һәрберсенең үз исеме, үз холкы бар. Фатих атлы алашада бар монда, мощный, сарыклар. Фатих там безендер таза, богатырь. Бу не Ярославский тяжеловоз бар вот яхшы. Бәк мелодичный яхшы. Сәет Аширов безгә үзенең планнары Волгоград өлкәсеннән 60 баш мөгезле эретерлек алырга теләве турында сөйләгән иде. Бу көннәрдә 40 үгез, 20 сыер кайтарганнар. Һәр эштә үсеш кирәк ди ул. Бер көн белән тора алмыйсың, уйларга кирәк, бу дишен иттәгән аста шарга, шуны кайгырга кирәк. Авылда торганда кирәк үзеңнең икмәңне шарга. Дөрес бит. Без локадан алмыйбыз, без ошибыз үзебезнекен.
Чалабыз да, оныбыз да, ниебез дә, мишәбез дә бар, үзебезнекен тырышабыз ашарга. Дөньяда барысы да без уйлаганча гына бармый шул. Язмыш аны кабат сыный. 4 ел элек юлда каты авариягә эләгә ул. Мәскәүдә операцияләр кичерә. Шул вакытта күп кенә терлеген, казларын саткан да инде. Аннан шушы урынны сатып алып, түбә астына кертә. Безнең корымнар солы бар, яшмин бар, кукуруз бар, безнеке вот безнеке бар, дробильный оборудование дробильный вот үзебезнеке сатып алдык. Ассортимент киң, кышкырт мал-туарларга ризык әзерлиләр. Сату яхшы бара. Моннан тыш пандемия вакытында хәйриячелек белән дә шөгыльләнгән. Халыкка ашлыкны бушлай тараткан ул. Аның үз автосервисы, машина запчастлары сата торган кибете дә бар. 12 кеше хезмәт куя. Димәк, авыл кешеләренә эш урыны да бар дигән сүз. Эльвира Хөснетдинова, татарлар, Пенза өлкәсе, Индирка авылы.